Хәзерге вакытта илдә бик зур проблема. Чөнки инженерлар җитмей. Аларны әзерләргә кирәк, аларны мәктәптән хәзерләргә кирәк, профильле класслар ачарга кирәк. Татарстан белем йортларында инженер сыйныфлары елдан-ел күбрәк ачыла, ди министр. Республика алдынгы инженерлар мәктәпләрен булдыру буенча ил күләм проектта катнаша. Бу юнәлештә КФУ, КАИ, Иннополис университетлары галимнәре белән КАМАЗ, Сибур, Татнефть кебек зур предприятиеләр берлектә эшли. Фәнгә яшьләрне җәлеп итү төп бурычларның берсе. Чыннан да яшьләрне фәнгә тарту, алар белән эшкә ул бик катлаулы хезмәт. Монда дигән мәктәп үзе генә әтиәниләр белән генә бу эшне башкарып чыга алмый, әгәр дә галимнәр тарафыннан, Фәннәр академиясе тарафыннан, югары уку йортларында эшләүче галимнәр тарафыннан мәктәпләргә килеп, балалар белән очрашулар үткәрмәсәләр. Фәнни-техник үсеш буенча Татарстан Россиядә Мәскәүдән соң 2нче урында. Бу ил күләм проектларда актив катнашу нәтиҗәсе ди белгечләр. Безнең 5 вуз КФУ, КНИТУ, КАИ, КХТИ, медицина, энергетика университетлары приоритет 2030 программасына кергән. 4 ел эчендә 4 миллиард ярым сум акча бүленә. Ил күләм проектлар нигезендә югары уку йортларында иң заманча лабораториялар төзелә. Шундыйларның берсе КФУда булачак. Казан медицина университеты һәм башка вузларда яшьләр лабораторияләре эшли. Шулай ук яшь мөгаллимнәрнең төрле грантлар оту мөмкинлеге бар. Укытучылар өчен бар конкурс «Лучший молодой преподаватель вуза». Там яшьләр өчен бар шундый конкурс «Лучший молодой ученый» безнең республикада. И хәзерге көндә безнең яшьләр өчен, яшь укытучылар өчен бик игътибар күрсәтелә бөтен яктан. Студентлар стартабы федераль программасында Татарстанлылар 442 грант тоткан. Һәр берсенә 1 миллион сум күләмендә акча бирелә. Моның кадәр грант алучылар башка бер төбәктә дә юк диләр. Фәнне тагын да югары баскычка күтәрү өчен Татарстан Фәннәр академиясендә быел хәлиткеч үзгәрешләр булды. Эш юнәлеше академиянең структурасында яңалыклар бар. Фәннәр академиясе профессоры дигән дәрәҗә кертелгән. Төп максат фәнне җитештерү тармагы белән тагын да якынайту. Бюджет акчасы гына түгел, бүген безнең бар мөмкинлек бергән эшне инвестиция венчур фонды белән һәм бу көндә төзелде безнең дөнья дәрәҗәсендәге фәнни белем бирү үзәге. Монда да менә шундый үзгәрешләр, аларның эшендә үзгәрешләр, аның нәтиҗәсе проектларны тормышка ашыру. Шуның өчен бер елда фәнне үзгәртеп булмый. Бүген булган бөтен булган эшләнгән эшне ничектер берләштерергә, системага кертергә. Фән үсеше ул илнең мөстәкыйльлеге дип белгечләр. Шуңа да Россиядә фән 10 еллыгы, Татарстанда фәнни технологик үсеш елы игълан ителә. Безнең галимнәр башка илләрнең университетлары белән дә хезмәттәшлек итә. Уларда без Запад белән бик күп эшләдек, Европа һәм Северная Америка. Хәзер геополитик ситуация бик үзгәрелде. Шуңа күрә безнең хәзер инде игътибарыбыз Востокка күчелде. Кытай, Индия, Иран, Малайзия һәм араб илләре, Египет, Саудовская Аравия. Республикада техник базалары искергән фәнни тикшеренү институтлары бар. Шундый 6 учреждениене берләштереп, яңа академия фәннәре үзәге ачарга планлаштыралар. Аның өчен яңа бинада булачак диләр. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.